Исәмесез, дуслар, biz bugün sizning bilan fidokorlar alanında bugungi street topshiruv tatar tilində o'tashak. Chunki bugun munda men tatarcha сөйләшәм aksiyasi do'stlar. Менә шундый bayram. Һәм инде гадәттәгечә biz кешеләргә сораулар бирәбез. Ну, әзрәк теге троллит итәбез. Троллит татарча ничек була әле ул? Селфи сүзе татар теленә ничек тәрҗемә ителә? Selfie? Bilmem. Özünü fotoğa düşürü. Fotoğa düşürü indi. Үземә төшерәм. Selfie. Selfie дип әйтергә була. Бик Selfie? Фонетика ятышлы безнең телгә. Selfie. Selfie төшерик әле. Үзлек. Үз. Bu min. Һәм йөзем. Нәрсә турында бу җыр? Кария, Закария кымая. Зәки кымма, Закария, Зәки кымма, Закария. Нәрсә турында бу җыр? Bilmem. Bik ne ciddi soru bu. Bilmem. İnanı. Sen nedir sözler aytding? Менимчә бу мәгънәсез сүзләр гомумән монда теге сүз белән уйнау гына. Сүз уйнау. Татар фольклорында бу бик еш күренә. Быелны Казанда су спорт төрләре буенча ярыш була. Бөтен дөнья ярышы. Һәм инде шуңа күрә Сабантуйны декабрьгә күчерделәр. Ничек карыйсыз бу хәлгә? İyinde de soğuk, dekabrda da soğuk baribir. Нинди ярышлар булыр микән декабрьдә? Su ne? Buzda yumurka bilen çabu. Хоккей дип атала. Бик яхшы. Димәк, рәхәтләнеп кыш көне көрәш оештырачакбыз. Buzğa şumu. Buz astına şumu. Hem buz üstündən kiyentəlәп su alu. Hem yuguru. Curling ясарга була мәсәлән. Безнең теге чистартчы апалар арасында. Чиләкләр белән керлинг. Белән берсе түгә, берсе эте. Бер бомжны итеп җибәрәсең да чуй. Алдыр теге чистартып бара curling. Бомжны? Ну, мәсәлән, мен теге модернизацияны Кошан булса да чит елдән килгән кешеләргә үзебезнең гореф гадәтләребезне күрсәтергә кирәк. Хәди январда булсын. Хәзер сорауларны минем якын дустым Алмаз Курбанов, Шакур Дали бирәчәк. Исәмсез, сез нинди татар рэперларын беләсез? İlyas Safiullin. Тагын Шакур. Нинди танылган татар рэперларын беләсез? İsmail. Исмаил яхшы, тагын? Яна, әтия нигез сорап тора. Шакур дигән рэперны беләсезме? Әйе. Юк дигән дигән. На телеканале ТНВ будут переснимать сериал «Игра престолов». Как вы думаете, кто сыграет Тириона Ланнистера? О, менә бу Игра престолов дип көн сайын сөйлиләр, әйме. Мин гафу, мен вашы киноны күргән дә юк. Мен нәрсә икән дә белмим. Әгәр дә белсәм әйтерем. Шунап яшьләр карый торгандыр. Санта-Барбараны караганыгыз бармы? Без Санта-Барбарда Круз Кастильоны кем уйнар иде? Кемне? Круз Кастильоны кем уйнар иде? Кастильон татарларданмы? Асап Вәлиев. ТНВ телеканалында Мстители киносын төшерәләр. Һәм анда шундый супергеройлар бар. Человек-тауык, Тур, ну теге һәр вакыт уята торган кеше. Аннарысың бар Капитан Актаныш. Тагын нинди супергеройлар бар микән? Әйдә уйлап чыгарабыз бергә. Камыр Бернатор. Камыр Бернатор. Тагын Белмим, су анасы, ул бик су анасы нишли? Суперудар. Аның суперудары тарак белән ыргыта мәсәлән. Татарча каһарман. Каһарман нишли ул? Ул типа Бэтмен, но ул каһарман. Ул сиңа чиртә, һәм син татарча сөйләшә башлыйсың. Каһарман. Син беләсеңме, Росомаханы Шүрәледән урлаганнар? Әйе, нәкъ шулай. Габдуллаев аны кайчан язды? Шүрәлене. Росомаханы стопудованан алганнар. Росомаханың монда мөгезе юк. Кисеп атканнар. Цензура. Ничек татарчага тәрҗемә ителә? Слышь, ты что такая дерзкая, а? Эй, син аздыңмы әле, ә? Син нишләп андай? Ах, каһар суккан дияс килгән иде. Сен нигә шундый текә дип әйтим инде, дерзкая. Ул җыр миңа бик ошый. Туктале, ничисең син?
Менә шулай итеп, дуслар, бүгенге стрит тапшыруы фидакарьләр аланында булды. Мин татарча сөйләшәм акциясын төшердек. Татарча сөйләшегез. Һәм әйдәгез, окей сүзе урынына яр дип язабыз. Ярар сүзнең кыскасы. Минем исемем Рамил Акзеев. Стрит Чаллы. Күрешербез. Сиңа гына бирәм мин бу сорауны. Кымган белән нәрсә эшлиләр? Biz yok, bizga narsaga kuldim. O tega juni turunda aytmayman men. Anga kulmadim men. Qumg'on deganda, qumg'on ul bizning gap so'zligida yangi bir ma'no ustadi. Yangi bir so'z kirdi. Gap so'zligini bilasizmi endi slang tatarcha. Qumg'onni bo'shatu degan so'zni bilasingdir. Narsa. Şalığa barı jitmagan ekan hali bu. Qumg'onni bo'shatu. Sen kishab qumg'onligingni bo'shatdingmi, bo'shatmadingmi? U qumg'on tura ber, u bit tula. Tasha bosdi. Uni bo'shatırga kerak. Shunga ko'ra yigitlar, Qozonda yangi slang, yangi gap so'zi borliqqa keldi. Qumg'onni bo'shatu. Shunga ko'ra Ramil, senga iratcha, yigitlarcha kengash berem. Qumg'oningni bo'shatib qana tur. Toshmasin, to'lmasin. Yo'q, to'lsin, no, uzoq turmasin. İsmail dostlar, rahmat sana.